Тапшыруның чираттагы котлау сәламе Яңа Зимница авылына оша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Саитов Газинур Тәүфик улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан сеңлесе Розалия, тормыш иптәше Наил балалары белән, абысы Рушан һәм Рәшид гаиләләре белән котлыйлар. Бер карында, бер бишектә үсеп, бер авылда класс үләне өстендә тәгәрәп үскән бер туган абый-эне бит без. Шуңа да синең туган көнеңне без бер кайчан да истән чыгармыйча, аны гел зурлап бәйрәм итәбез. Кабат җиргә мул җимешләргә тулы август ае җитеп, гомер бәйрәмен килде. Газинурыбыз безнең туган йортыбызның учагын сүндерми яшәгән иң кадерле кешебез. Без теләсә кайсы вакытта туган өебезгә кайта алабыз. Һәм анда әти-әни вакытындагы сыман ук бик җылы һәм күңелгә җанга рәхәт бирә торган илаһи тынлык тантана итә. Газинурыбыз бик тырыш кеше. Ул бакчасында чәчә, тырышып үз эшендә дә хезмәт итәргә, мал-туар карарга да өлгерә. Бер сүз белән әйткәндә, ул безнең ышанычыбыз да, горурлыгыбыз да. Кадерле энебез, абыем, бүген без сине нык назлап, кычып яратасыбыз һәм котлыйсыбыз килә. Артык ерак та түгел, тик тулайым якында бездән яшәмисең. Шулай да туганлыкның кешен чакрымнар үлчәми. Җәе чыккан саен ешрак күрешәсе иде шул кадерлебез. Бүгенге бәйрәмендә сиңа ихластан нык исәнлек, саулык телибез. Тормышыңда иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Якыннарыңның җылысын тоеп, игелеген күреп яшә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып тормышка ашырсын. Якыныбызның бүген туган көне. Бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Туган җирләр ерак калган күптән. Ә син туган якта яшәп киләсең. Шуңадырмы, якын кешеләреңә бар назыңны мулдан бирәсең. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагын да. Ходай сиңа саулык кызганмасын. Бирсен тиеп бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын. Көтсен алда матур картлыгын. Кадерле Газинур Тәүфикович, якыннарыгыз сезгә бүләккә дип матур җыр юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Beş günlük bu dünya, ömrünü kim bilir, elle küpme elle ezmedir. Günde bir gün ütüp durgan günler, birgelikten eginne yemlidir. Şatlıkları atkını birmedir. Durmuş rəxətində, sağlıq bəxətində, yaşaygəli şulay birgə Zeynep.
яшьлек булсын